Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз. Кемне Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһитлек бирәм, чынлыкта Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадәт кылынырга лаеклы зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк, һәм шаһитлек бирәм Мухәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһы Тәгаләнең колы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сәхабәләргә, табигыйннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин мөселманнарга Аллаһның сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булса иде. Бүген Бүгенге хөтбәбездә без начарлыкка яхшылык белән җавап бирү турында сөйләшеп китербез. Аллаһ Раббыбыз Мөхәммәд алейһиссәламның холкын югары итте. Без аның турында алдагы хөтбәләрдә дә карап киткән бар һәм инде аятларда да бу турыда китерелә. Аллаһ Раббыбыз мисал өчен әйтә: "Ва иннака лә'аля хулукин азим." Дөреслектә синең холкың бөек ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләмне Аллаһ Раббыбыз үзе тәрбияләде. Шушы бөек тәрбиянең бер чагылышы, әгәр дә Аллаһ илчесенә карата берәр бозыклык кылсалар, ул аңа яхшы итеп җавап бирә иде. Ул аның табигатеннән иде. Дәгъватының Мәккә чорында Аллаһ Раббыбыз үзенең илчесенә мөрәҗәгать итеп, мондый аятьләрне иңдерә. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Ва ла тәстәвил хәсәнәту ва ла сәййиә. Идфә билләти һия әхсәну фә идәлләзи бәйнәкә ва бәйнәһу адавәтун кәәннәһу валийюн хәмим. Хәмим. Аллаһ Раббыбыз әйтә, яхшылык белән начарлык тигез түгелләр. Әгәр сиңа берәү явызлык кылса, син аңа җавап итеп, яхшылык кыл. Шулай итсәң, арагызда дошманлык булган кеше белән бер-берегезгә якын дуслар булырсыз, ди. Һәм Аллаһ Раббыбыз инде шул аятьләрне дәвам итеп әйтә, Ләкин бу эшне һәр кеше эшли алмас, мәгәр көчле иманлы, чын сабыр мөэминнәр генә эшли алырлар. Һәм явызлыкка каршы сабыр итү һәр кешегә бирелмәс, мәгәр олуг бәхетле кешегә генә бирелер. Әгәр бу эшләрне эшләргә шайтан сиңа ирек бирмәсә, шайтанның бозыклыгыннан Аллаһ Тәгаләгә сыен, дөреслектә, Ул, Аллаһы Тәгалә, ишетүче һәм белүчедер, ди. Озак та үтми тагын шушындый мәгънәдәге аятьләр иңә пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Идфә билләти һия әхсәну сәййиә, нахну әгъләму бима ясифун, ва кул рабби әгъузу бика мин һәмәзати шаятин, ва әгъузу бика рабби ән яхдурун. Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә, сиңа кылган явызлыкларны сабыр итеп яхшылык белән кайтар. Сине нәрсә белән сыйфатлаганнарын без беләбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сәхирун кәззаб дип тә әйттеләр. Ягъни сихерче һәм бик күп ялган кылучы дип тә әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә әйтә, без сине ничек сыйфатлаганнарын беләбез ди. Әйт, я Рабби, шайтаннарның вәсвәсәсеннән синең белән сакланырмын һәм әйт, я Рабби, шайтаннарның миңа якын килүеннән сиңа сыенамын һәм синең белән сакланамын ди. Пәйгамбәрлек саллаллаһу пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шушы олуг вазифа йөкләнгәч тә Аллаһ Раббыбыз аңа беренчеләрдән булып инде Мудәссир сүрәсенең беренче җиде аятын иңдерде. Шуның шунда бер аят бар. Ва лираббика фасбир дигән. Һәм Аллаһ ризалыгы өчен сабыр ит. Шушы аятларда галимнәр әйтәләр инде ишарә бар. Димәк, сиңа пәйгамбәрлек Иңдерелгәннән соң сиңа каршы чыгучылар булачак, бу синең халкыңның арасыннан наданнар, диваналар, тәкәбберләр һәм инде шайтан аларны алдаштырган бәндәләр. Һәм син, син аларга Аллаһ ризалыгы өчен сабыр ит һәм инде үзеңнең эшләгән эшләреңне артык зур димә, ди. Ягъни һәрвакыт тырышырга куша. Үзенең туган Мәккәсендә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне, аның сәхабәләрен ничек эзәрлекләп булса, шулай эзәрлекләделәр. Аркасына дөя эчләре дә ташладылар, битенә дә төкерделәр, ишек төбенә энәләр дә салып китә торган иделәр. Һәм инде сәхабәләрне үтерделәр. Инде шушылай итеп 10 ел дәвам иткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бәлки Таиф шәһәрендә уңыш елмаер дип шунда юнәлә. Ул анда 10 көн буе кешеләрне шушы Аллаһ юлына, дин юлына өнди, ләкин монда тагы да ныграк эзәрлекләүләргә дучар була. Аны һәм инде аның иптәше Зәйд ибн Харисны радиаллаһу анһуны ташлар белән атып куып чыгаралар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламны яралыйлар. Шушы вакытта да, әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның үч алырга мөмкинлеге бар иде. Без беләбез, аның янына Җәбраил фәрештә белән бергә тол фәрештәсе килде. Аңа Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән иде шушы фәрештәгә дә юкка чыгарга шушы Таиф шәһәрен. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм яхшылык белән җавап бирде. Калдырыгыз аларны, бәлки алардан киләчәктә бер Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылучы бәндәләр үсеп чыгыр дип калдырды. Гафу итүне ул өстен күрде. Һәм Гайшә анабыз әйтә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер вакытта да үзе өчен үч алмады. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең чикләре үтелсә, аны берәү дә туктата алмый иде, ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең мисалы белән начарлыкка яхшылык белән җавап бирүнең отышлырак икәнлеген күрсәтте. Сәхабәләрне дә шуңа өйрәтте. Аның белән дошманлашкан кешеләр яхшы мөгамәләләрне күреп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм артыннан иярделәр. Моңа мисаллар бик күп. Шуның берсен бүген карап китәсе килә. 6 һиҗри ел, бу инде милади календаре буенча 628 елларга туры килә. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм төрле өлкәләргә, төрле дәүләтләргә, аларның җитәкчеләренә хатлар язып юллый. Анда ул аларны ислам диненә, өнди, ислам диненә чакыра. Мондый хатлар инде Хәбәши иленә дә китте, Эфиопиягә дә китте, Мисырга да китте. Һәм инде шушындый хат, шушындый хатлар арасында Ямәмәгә дә юлланган хат бар иде. Аларның Аларның башлыклары, аларның рәисләре Сүмәмә ибн Үсәл дигән кеше иде. Һәм хатны Сүмәмә зур бер нәфрәт белән каршы ала. Аны инде шул кадәр инде йөрәге каралып беткән була, шушы гөнаһлар сәбәпле ул шушы хатны нәфрәт белән каршы ала һәм инде карар кыла Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламны үтерергә дигән. Һәм әгәр дә Аның абыйларының берсе аны инде шушы карарыннан кире кайтырга өметләмәгән булса, әлбәттә, ул Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үтерергә сәбәп кылыр иде, тырышырга тырышыр иде. Ләкин Сумама пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне ярый анысына тимим ди, ләкин сәхабәләрнең бер төркем сәхабәләрне ул кулга ала һәм аларны иң начар үтерү белән үтерә. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм Сумамәдән үч алырга кирәк дип сәхабәләренә игълан итә. Һәм көннәрнең бер көнендә Мәдинә шәһәренең тирә-ягын тирә-ягының иминлеген тәэмин итеп йөргән бер отряд, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кечкенә генә бер отряды, үзләре дә белмәстән, шушындый бер кешене эләктереп алалар. Аны инде мәчетнең бер баганасына алып кайтып бәйлиләр. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчеткә чыкканда бу манзараны күрә һәм әйтә: "Сез беләсезме, сез кемне эләктергәнсез?" ди. Юк, әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм, дип җавап бирәләр сәхабәләр. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Сез Бәну Ханифәдән булган Сумама ибн Усәлне эләктергәнсез", ди. Сез аңа, ди, яхшы мөгамәлә кылыгыз, ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кире борыла, өенә кайта, гаиләсенә Сумама өчен ризык хәстәрләүне әмер итә. Соңыннан ул тагын бер дөяне билгели, шушы дөяне иртәле-кичле савып, аның сөтен Сумамага китереп куерга куша. Үзе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Сумама янына килә һәм инде сүзне башлый, ислам диненә өндәргә теләп, ислам диненә кертергә теләп бу бәндәне. Синдә нәрсә, я Сумама, ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Тегесе әйтә, миндә хәерлелек, әй Мухаммад. Әгәр үтерсәң, кан иясен үтерерсең. Ягъни минем өчен үч алучы кешеләр бар. Әгәр гафу итсәң, рәхмәтле булган кешене гафу итерсең. Ягъни мин сине бәхилләрмен. Теләсәң, ди, теләс, мал теләсәң, сора, күпме кирәк булса, шулкадәр бирелер, ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу бәндә яхшылап уйласын, фикерләсен өчен аны калдырып, ике көнгә калдырып китә. Һәм шул вакытта инде аны яхшы итеп ашатырга, яхшы итеп карарга әмер итә. Ике көннән соң Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйләнеп кайта һәм шул ук сөйләшү була. Синдә нәрсә, я Сумама, ди. Миндә хәерлелек, әй Мөхәммәд! Әгәр дә үтерсәң, кан иясен үтерерсең, әгәр дә мәрхәмәт кылсаң, гафу итсәң, шөкерле кешене гафу иткән булырсың. Мал теләсәң, күпме теләсәң сора, сиңа бирелер, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тагын калдырып китә. Икенче көнне шул ук хәл була, һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм сәхабәләренә Сумаманы җибәрергә әмер итә һәм инде аның малларын кире үзенә кайтарырга куша. Сумама Мәчеттән чыгып китә һәм инде Бакыйк зиратыннан ерак булмаган бер җирлеккә барып, анда инде яхшы итеп госел коенып, юынып, кире әйләнеп кайта мәчеткә һәм инде бөтен сәхабәләр турында Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ дип шәһадәт кәлимәләрен әйтә. Чынлыкта Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк һәм Мухаммад аның колы һәм илчесе дип. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына керә һәм инде мондый сүзләрне әйтә. Әй Мөхәммәд, Аллаһ белән ант итәм. Минем өчен җир йөзендә синең йөзеңнән дә начаррак, мин күрә алмаганрак йөз юк иде. Хәзер исә ул миңа бөтен йөзләрдән дә кадерлерәк һәм сөеклерәк. Аллаһ белән ант итәм, синең динеңнән дә минем өчен күралмаган дин юк иде дөньяда. Хәзер ул минем өчен бөтен диннәрдән дә сөеклерәккә әйләнде. Аллаһ белән ант итәм, җир йөзендә синең шәһәреңнән дә мин яратмаган шәһәр юк иде, бүгенге көндә ул миңа иң кадерле җиргә әйләнде, ди. Һәм инде Сумама әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, Әй Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм, мин синең бер төркем сәхабәләреңне үтердем, һәм инде мин кан хакы түләргә тиеш, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Куркыныч түгел, әй Сумама, ди. Дөреслектә ислам электән булган гөнаһларны гафу итә, ди. Шушы хәбәргә Сумама бик нык сөенә һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә әйтә, Мин ди гумра кылырга юнәлгән идем ди. Рөхсәт бир миңа шушы сәфәремне тәмам кылырга ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм аңа гумраны дөрес итеп үтәргә өйрәтеп җибәрә һәм инде Сумама Мәккәгә керә. Мәккәгә кергәндә ул кычкырып тәлбия сүзләрен әйтеп кергән беренче кеше була бу җир йөзендә. Һәм инде аны курайшлар тотып алалар, чөнки анда бөтен тәлбия сүзләрендә бар. Әй Аллаһ, менә мин синең кырыңда, синең бернинди дә иптәш шәригең, тиңдәшең юк дигән сүзләр бар. Мәккә мөшрикләре аны тотып алалар һәм инде бер яшь кеше инде аны шунда ук үтермәкче була, ләкин инде зуррак аксакаллар аның кулыннан тоталар. Син белмисеңмени бу Сумама икәнлеген ди. Ул безгә Ямама җирлегеннән ризыклар китереп тора ди. Һәм инде Сумама әйтә, мин ди Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлламның диненә иярдем ди. Һәм ди Аллаһ белән ант итәм, бүгенге көннән соң безнең яктан сезгә бер бөртек бодай да килмәс ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең тагын менә шушы начарлыкка яхшылык белән җавап бирүен без монда күрәбез. Мәккә мөшрикләренә инде ризык килми башлагач, алар хат яздылар янә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә һәм әйттеләр, синнән дә кавеменә золымлык кылган кешене күргән юк иде. Син безне сугышта үтердең, хәзер инде ачлык белән үтерәсең, ди. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм Мондый инде әйберләргә күзен йома, дип әйтик инде, гафу итә һәм инде Сумамага хат яза, ризыкларны кире китереп тор дип. Сумама киләчәктә чынлап та бик яхшы мөселман булып булып була һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм вафат булганнан соң да шундый тарихта бар инде шундый агым рида дип атала. Кешеләр төркем-төркем ислам диненнән чыга башлыйлар. Һәм шушы вакытта Таифта һәм Мәккә һәм Мәдинәдә генә мөселманнар калды дип тә риваять кылына. Шушы вакытта Бәнү Ханифә халкында ялган пәйгамбәр Мусәйлимә килеп чыга. Һәм инде ул үзенә 40 мең тарафдар ияртә. Шул вакытта Сумама үзенең халкын калган мөселманнарны җыеп әйтә, дөреслектә безгә шушы бәндә аркылы ди зур фетнә килде ди, зур фаҗига килде ди. Без аңа каршы торсак, Безгә зур фетнә булачак, аңа иярсәк зур фаҗига булачак, ди, ягъни җәһәннәм фаҗигасы, ди. Һәм инде мөселманнар рәтендә сугыша Сумама ибн Усәл. Аллаһ аннан разый булсын. Шушы мисалда без күрәбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең яхшы мөгамәләсе, аңа начарлык белән аткан Сумамәгә ул яхшылык белән ата, һәм инде Сумама динне кабул итеп, яхшы мөселман булып Аллаһ хозурына күчкәнен, күчүенә сәбәп була шушы гамәле Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең. Аллаһ илчесенең начарлыкка яхшылык белән җавап бирергә кирәклек, кирәклеге турында хәдисләр күп. Мисал өчен, аның шундый хәдисе бар. Ва ин имруун шатамака ва гайярака би амрин я'ламуху фика, фала тугаййирху би амрин та'ламуху фихи. Фаякуну лака аҗруху ва алейхи исмуху ва ла таштиманна ахадан. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм нәсыйхәт итеп калдырды, ул мондый сүзләр әйтте: Әгәр дә бер кеше синдә булган бер гаепне белү сәбәпле сине сүксә яки мәсхәрә итсә, син анда үзең белгән гаепләр белән аны сүкмә. Сиңа савап булыр, ә аңа гөнаһ язылыр. Һичкемне дә сүгүче булма, ди. Һәм тагын шундый хәдисләрнең берсе, кыска бер хәдиснең бер өлеше генә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, «Вә ла тахун мән ханака». Сиңа хыянәт иткәнгә син хыянәт итмә. Хыянәт итеп ул сиңа начарлык күрсәтә, син аңа хыянәт итмичә яхшылык күрсәтәсең. Әгәр дә кеше Аллаһ һәм аның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең күрсәтмәләрен истә тотып, аларны тормышка ашырса, дошманлашкан кешеләр үзара дуска әверелерләр, аятьтә килгәнчә. Ләкин аятьтә әйтелгәнчә, моны сабыр, ихтыяр көче нык булган бәндәләр генә эшли ала. Бер кеше икенчесенә золым кылса, рәнҗетелгәне янына шайтан килеп вәсвәсә кыла башлый. Ягъни начарлыкка бары тик шундый ук яки тагы да зуррак начарлык белән генә җавап бирергә ди. Һәм инде Аллаһ инде ул вакытта шайтанның зарарына үзенә сыенырга куша. Имам Рази Әл-Әгъраф сүрәсенең 200 нче аятен аңлатып, ә анда болай диелә, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Әгәр сиңа дошманлык таратучы шайтан вәсвәсәсе килсә, Аллаһ Тәгаләгә сыен. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә ишетүче һәм белүче. Шушы аятьләрне ул аңлатып әйтә. Аллаһның ул ишетүче, белүче сүзләренең сүзләре истигазаның, ягъни әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дигән сүзләрнең тел белән генә файда китермәгәнлегенә ишарә ди. Ягъни йөрәк тә кушылмаса, аннан бернинди дә файда булмас ди. Әйтерсең лә Аллаһ Тәгалә безгә әйтергә тели, телең белән искә төшер, дөреслектә мин ишетүче, аның мәгънәләренә ышануны, аңлауны син йөрәгеңдә һәм акылыңда булдыр, дөреслектә мин синең күңелеңдә ни барлыгын беләм, дип әйтергә тели, ди. Һәм чынлап та, ди, әгәр дә тел белән генә, буш тел белән генә әйтелсә, ди, аның бернинди дә файдасы булмыйчак, ди. Аллах Субхана Тааля в своей книге сказал, не равны добро и зло. Оттолкни зло тем, что лучше, и тогда тот, с кем ты враждуешь, станет для тебя словно близкий, любящий родственник. Благодеяние и повиновение, совершенное ради того, чтобы снискать благосклонность Аллаха, не равное грехам и ослушанию, которые вызывают его гнев. Добродетель и злодеяние не одно и то же. Их сущность, их проявление и воздаяние за них не одно и то же. Всевышний сказал, суре Рахман, воздает ли за добро иначе, чем добром? Затем Господь упомянул об особой форме добродетели, которая занимает важное место в религии Аллаха. Это умение отвечать добром на зло. Если кто-нибудь из людей сказал или сделал тебе нечто плохое, то ответь ему добром. Особенно, если это твой родственник, знакомый или иной человек, перед которым твои обязанности велики. Если он порвал с тобой, то помирись с ним. Если он обидел тебя, то прости его. Если он дурно отозвался о тебе в твоем присутствии или без тебя, то не отвечай ему тем же, а будь вежлив и снисходителен к нему. Если он избегает тебя и не желает разговаривать с тобой, то скажи ему доброе слово и не упускай случая поздороваться с ним. Воистину, если ты отринешь зло добром, то обретешь великое благо, и тогда даже твой самый большой враг станет относиться к тебе так, как нежно любящий родственник. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да шушы нәсыйхәтләрне тормышыбызда кулланырга насыйп итсен. Ике дөнья бәхетләренә ирештерсә иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин.